Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Зәп поселогында яшаучылар һәм Рябинушка поселогында яшаучылар бик уңайсыз хәлдә калдык. Чөнки без бернинди транспорт белән дә ГЭС поселогына бара алмыйбыз. Җәмәгать транспортында реформа өметләрен акламады. Зәп бистәсендә яшаучылар автобуслар йөрешеннән канәгать түгел. Чокырларны декабрьдә үк ямый башладылар, тик шәһәрдә чокыр-чокырлы юллар кимеми. Юллар тоже начальник хәзер. Яхшы юллардан кайчан йөрербез? Хәбәрчебез ачыклады. Моторга була 2 коз, 3 үрдәк. Ау сезоны кайчан башлана? Быелга ауда нинди үзгәрешләр бар? Инспекторлар яңалыклар белән таныштырды. Бүгін курста мен бик күп дуслар таптым. Шалыда Республика театр фестивале ачылды. Яшь артистлар өчен баш каланың күренекле режиссерларыннан осталыкка өйрәнү өчен менә дигән мөмкинлек. Зәптән ГЭСка барып җитеп булмый, маршруткалар сирәк йөри. Шундый зор белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына Зәп бистәсендә яшәүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Бу бер бүген генә барлыкка килгән проблема түгел. Халык маршрут транспортының яңа схемасына өметләр баглаган иде, тик алар акланмады. Зәп бистәсендә яшәүче Альбина Закиевнага ГЭСта урнашкан теш дәвалау шифаханәсенә еш барырга туры килә. Зәптагы 8нче мәктәп тукталышыннан анда бару үзе зур проблема. Элек икеле йөридер, икенче номерлы газель. Аларны отменять иттеләр. 6нчы газель бик сирәк йөри, бик сирәк. 1 сәгать көтеп тә кыш көне менә күрше хатыныбыз белән концертка барырга уйладык, энергетикка. 1 сәгать торып ишеп, без кайтып китәргә мәҗбүр булдык. Чыннан да пассажирлар транспорты реформасы барышында икеле маршрутының схемасы үзгәрде, аны 6нчы маршрут алыштырды. Зәп урамнарында зур кызыл автобусларында күрергә мөмкин. Алар яңа схема буенча йөри, тик автобуслар бер генә юнәлештә хәрәкәт итә. ГЭС бистәсеннән яңа шәһәргә, әмма Зәптән Дельфинарига яки автостанцияга уңайлы автобусларда бару ничек кенә теләсәң дә мөмкин түгел. Транспорт начар йөри Зәпкә, Рябинушкага гел булмый поселогына начар. Кеше күп, газельләр бәләкәй, эшкә дә соңга калабыз. Или пересадка белән йөрергә туры килә. Автобусны көтәргә кирәк озаклап. Салкында кайчакта ашыгасың, соңга каласың, пересадка белән йөрергә кирәк. Бик җайсыз ГЭСка барырга. Безнең телекамера эшләгән вакытта 6нчы маршрут 8нче мәктәп тукталышына һәр 10 минут саен килде. Барлыгы бу маршрутта 8 аз кеше сыйдырышлы автобус йөри. Тик якын арада аларның саны 5кә генә калырга мөмкин. Бу хакта безгә пассажирлар йөртү предприятиесе директоры хәбәр итте. На конкурсе участвовало 5 машин, так как питерцы. Конкурста 5 машина катнашты. Зәп бистәсендә яшәүчеләр өчен шулкадәр транспорт җитәчәк, диде Санкт-Петербург белгечләре. Транспорт схемасын алар ясады. Законны үтәмәгән өчен җәен 300 мең сум акча түләтәчәкләр. Шәһәр хакимияте проблема турында беләде Николай Тятюшкин. Түрәләр схемага төзәтмәләр дә кертә ала. Әйтик, бүген инде элеккеге 6нчы маршрутны яңарту турында сүз бара. Автобус Казан проспекты буенча Суар поселогына йөрергә тиеш була. Бу хакта без берничә сюжет күрсәттек инде. Бәлки шәһәр җитәкчелеге Альбина Мифтахованың күзләрендә ишетер. Наил Гамбарович, сез бик сизгер җитәкче. Мөмкин булса, бу сорауны хәл итегез әле. Зәп бистәсенә кайта ГЭСтан энергетиктан 206 номерлы автобус. Әгәр дә шул автобуска каршы якка җибәрсәгез, без ГЭСка бара да алырык, кайта да алырык. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, яңалыклар. Шокырларны ямаганнар тик барысында түгел. Шәһәрдәшләр юлларның сыйфатыннан зорлана. Бүген мэрияда әлеге темага багышланган матбугат конференциясе үтте. Түрәләр 2015 елда башкарылганнарга нәтиҗә ясады. Агымдагы ел өчен планнарны билгеләде. Шокырларны ямау эшләре декабрьдә үк башланды. Тик хәзер юлчылар иң авариялы участокларда гына эшли. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Беренче чиратта юлчылар иң зур чокырларны ямый, башка урыннар исә план буенча. Шамил Усманов проспектында без тирәнлеге 10 сантиметрдан арткан чокырларны чиратмадык. Тик шулай да бу урам буенча йөрү бик катлаулы. Галиаскар Камал бульварында ремонт үткәрделәр, тик юл бүген дә начар хәлдә. Тройка с натяжкой. По сравнению с другими городами, где я жил раньше, ездил. Здесь не очень. Юллар тоже начальник хәзер. Яскын мен эшкә барам, сторон дизель якларына гел начар. Шокыр 1 метр бар, шокыр 1 метр бар, шокыр. Аны әйткән булганнан телевизорга бар, без сыйлай шамый бит. Растает все вместе со снегом. Опять. Бүген юлчылар матбугат конференциясында 2 смена эшләүләре турында белдерде. Хәзер Шулман, Автозавод проспектларында, Низаметдинов һәм Әхмәтшин урамнарында чокырларны ямау белән мәшгуль алар.
При положительных температурных условиях Һава шартлары мөмкинлек бирүгә без асфальт бетон заводын эшләтеп җибәрәчәкбез. Шул очракта без инде көчәйтелгән режимда эшләячәкбез. Әлегә исә бары тик аварияле урыннарны гына карыйбыз. Шәһәрдәшләрнең юллар сыйфатыннан зарына да бүген мэриядә җавап бирделәр. Түрәләр әйтүенчә, алар быелгы кышның катлаулы булуы белән бәйле. в этом году вместо 25 Быел кышын һава температурасы 25 тапкыр 0-дан югары күтәрелде, 75 мәртәбә 0-дан түбән төште. Бер кыш безнең өчен 3 кыш кадәр булды. Чаллы юлларын төзекләндерүгә республика быел 1 миллиард сум акча бирәчәк. Аның иң зур өлеше Чулман проспектын ремонтлау өчен тотылачак. Лесенханова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Юллар темасын дәвам итеп. Россиядә уларны һава торышы начар вакытта ремонтлыйлар дигән фикер киң таралган. Шуны истә тотып, Казан технология университеты галимнәре яңа асфальт бетон катнашмасы ясап чыгарган. Аны яңгыр кар яуганда һава температурасы 5 градустан түбән төшкәндә дә салырга була. Фән эшлеклеләре фикеренчә, асфальт башка төрләрдән тышкы яктан берни белән дә аерылмый. Сынаулар исә аның 2 тапкыр диярлек чыдам булуын күрсәткән. Озакламый без юлларда менә шундый күренешләргә гаҗәпләнми башларга мөмкин. Ребят, как кладется? Ровно? По-моему, неплохо. И нанотехнологии включают в себя ведро, лопату и метлу. Машиналарның тизлеге кимәячәк. Чаллыда тагын 70 урынга ясалма киртәләр урнаштырырга планлаштыралар. Алар нигездә балалар бакчалары һәм мәктәпләр янында булачак. Узган ел тәҗрибәсен искә алып, ясалма киртәләрне ГОС таләпләренә туры китереп ясаячаклар. Һәм кагыйдәләргә туры килмәгәннәрен дә үзгәртәчәкләр. мы тоже не сторонники на каждой улице. Бездә һәр урамда, һәр проспектта ясалма киртәләр кую яклы түгел. Тик юл имендәге инспекторлары белән килешү нигезендә шәһәрдәшләрнең мөрәҗәгатьләре буенча без аларны урнаштырачакбыз. Кишүләрне дә ремонтлаячаклар. Бүгенгә шәһәрдәге 7 җир асты аша чыгу юлы начар хәлдә. Бу хакта шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көнкүрешен тәэмин итү идарәсе башлыгы журналистлар белән очрашуда белдерде. Исегезгә төшерәм, узган ел шул кадәр үк кишүне төзекләндерделәр. Тик аларның күбесе сынауны үтмәде. Алар янәдән ремонт сорый. Түрәләр әйтүенчә, гарантия вакыты әле бетмәгән. Шуңа күрә кимчелекләрне подрядчы оешмалар бушлай төзәтергә тиеш. Моннан тыш, Тынычлык проспектындагы барлык кишүләрне дә түбә белән капларга телиләр. Хәзер моның өчен смета билгеләнә. Торак белән бәйле мәсьәләләр һәм коммуналь хуҗалыкка кагылышлы проблемалар. Шәһәрдәшләрне иң күбе нәкъ менә алар борчый. Бу хакта кеше хукуклары буенча вәкилнең кабул итү бүлегендә хәбәр иттеләр. Узган ел җирле бүлек тарафыннан 57 мөрәҗәгать кабул ителгән. Республика буенча бу сан 2000-нән дә артып китә. Белгечләр әйтүенчә, хәзер шәһәрдәшләр зарларын күбрәк халык порталы аша җиткерә. Граждане активно стали использовать... Халык контроле порталы мөмкинлекләреннән актив куллана башладылар. Аның модераторы Сәрия Сабурская. Барлык мөрәҗәгать итүчеләргә закон нигезендә аңлатма бирәбез, сорауларны тиешле органнарга җибәрәбез. Бер сорауны да җавапсыз калдырмыйбыз. 27 мартта сайлауларга, Мәләкәс сайлау округы буенча 5-нче чакырылыш дәүләт советына сайлаулар нәкъ шул көндә узачак. Исегезгә төшерәм, бу чара әлеге округтан 2014 елда дәүләт советы депутаты булып сайланган Владимир Бестолков үлеменә бәйле рәвештә оештырыла. Мәләкәс сайлау округында 60 меңнән артык сайлаучы теркәлгән. Алдан тавыш бирү хәзер Комсомол территориаль сайлау комиссиясендә уза. Иртәгә, ягъни 23 мартта, участок сайлау комиссияләре дә эшли башлаячак. 5 кеше депутатлыкка кандидат итеп теркәлде. Аларның 3-се Чаллылылар, 2-се Алабуга һәм Казанчы кешеләре. IT-парк проекты икътисад инвестициялар үсеше. Шәһәребезгә эш сәфәре белән Златоустан килгән делегацияне нәкъ менә алар кызыксындырды. Кунаклар шулай ук мастер развитие сәнәгать паркларында булды. Мэр Наил Мәһдиев аларны шәһәребездә тормышка ашырыла торган проектлар белән таныштырды. Бюджет наш 8 с небольшим миллиардов. Безнең бюджет 8 миллиард сумнан аз гына артык. Республика һәм федераль программалар ярдәмендә без өстәмә рәвештә 6 миллиард сум акча алуга ирештек. Златоуст шәһәр башлыгы Вячеслав Жилин әйтүенчә, округ кызыл сары зонада. Шуңа күрә кала моны шәһәрләргә теләктәшлек программасына кертелмәгән. Тик шәһәрнең керамогранит һәм плиткалар ясау буенча уңышлы проектлары бар. Шулай ук делегацияне торак коммуналь хуҗалык тармагы да кызыксындырды. Мэр аларга мәхәллә, жилком сервис һәм Чаллы лифт оешмалары эшчәнлеге белән танышырга
мәгълүматлык киңәш итте. Связи Златоуста с Челнами, они обусловлены. Златоуст һәм Чаллы якын хезмәттәшлектә металл продукциясе прокат металл заводы аша башкарыла. Алар КАМАЗга җибәрелә. 23 майда Чаллыда моны шәһәрләр буенча киңәшмә үтәчәк. Анда без дә катнашырга ниятлибез. Отарга була 2 коз, 3 үрдәк. Ау сезоны кайчан башлана? Быелгы ауда нинди үзгәрешләр бар? Инспекторлар яңалыклар белән таныштырды. Бүгін кышса мен бик күп дуслар таптым. Чаллыда Республика театр фестивале ачылды. Яшь артистлар өчен баш каланың күренекле режиссерларыннан осталыкка өйрәнү өчен менә дигән мөмкинлек. Мы в Литай дорожим каждым вашим радостным моментом. Поэтому Литай предоставляет всем подключившим телевидение, интернет, телефонию скидку на 3 года, чтобы радостные моменты длились как можно дольше. Подробности по телефону 843 72. Эссон дарит деньги на карту. Покупайте товары в Эссон со специальным значком «Экстра бонус» и получайте дополнительные бонусы на карту «Моя семья». Например, чай майский 25 пакетиков 53 рубля 10 копеек. И получите 13 экстра бонусов. Один бонус равен 1 рублю. Оплачивайте покупки бонусами до 100%. Московская ярмарка. Новое поступление весенней одежды для всей семьи. Куртки, брюки, обувь и многое другое. Московская ярмарка. Легкие цены на все. 30-й комплекс, торговый центр «Океан», 2-й этаж. Золотая дюжина! В корпорации «Центр» и «Селдом» рассрочка на 12 месяцев со скидкой 25% на всю бытовую электронику и мебель. Сез яңалыклар тапшырын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Ау сезоны башлана. Быел ул башка еллар белән чагыштырганда бер атнага алдан старт ала. Язгы сезон 23 апрельдән 2 майга кадәр дәвам итәчәк. Аучыларга, казларга, шелделәргә, суырларга, ата үрдәкләргә, көрдекләргә атарга рөхсәт ителә. Соңгы үзгәрешләр буенча соры казларны аулау тыела. Язгы ау сезонындагы яңалыклар турында тулырак киләсе сюжетта. Ау үтә торган кырларны инспекторлар күз уңында тота. Сезон башлангач рейдлар тагы да ешаячак. Сезон 23 апрельдә башлана. Бу карарны республика президенты кабул итте. Аучылар үзгәрешләр киек кышлар өчен файдага ди. Отарга була 2 коз, 3 үрдәк. Ата үрдәкләр селезенде берләйне үрчә. И бер ваншнеп положено. Кемнең путевкасы бар, без путевки. Ярым атарга. Кемнең путевкасы бар, шуларга рөхсәт ителә. Бу үзгәрү сораклар охотының. Табигатьнең тоже үзгәрүенә карап эшләнде инде. Без уйлаганча, бу помогать итәргә тиеш кышларга да и безгә дә лучшырак. Ау сезоны бер атна алданрак башлана. Бу кыр үрдәкләре өчен файдага. Бу ана кошлар ояда йомырка чыгара торган вакыт. Аучылар ата үрдәкләрне, киек казларны, шелдиләрне генә аулый алачак. Күзәтчелеге инспекторлары бүген киңәшмәгә җыелды. Биредә алар кагыйдәләрне дә искә төшерде. Весенняя и осенняя охота кардинально у нас отличается, различие идет. Во-первых, гуся стреляем на пролете только с засидок, с использованием профилей. Ни стоя, никакой ходьбы, ничего. Это все будет расцениваться как стрельба с подхода. А утку мы именно селезни стреляем с подсадной уткой, потому что она делает призыв селезни. Ауның бу үзенчәлекләре турында күпләр белми, кайчакта габади кагыйдәләрне үтәмиләр яки ау билетларында алмыйлар. Культуры нет, культуры нет останавливаю, ну, простой молодой человек, слышу, выстрел произошел, подъезжаю. Я: ты в кого стреляешь? Ястреб летает. В него. Я говорю: а ты почему в него стреляешь? Это краснокнижная птица. Он не понимает этого. Я: разряди ружье, он разрядить не может. Ауга юлламаны ГЭС бистәсендә Комсомол яр буе 6-нчы йортта алырга мөмкин. 23 апрельдән ау кырларында даими рәвештә рейдлар узачак. Инспекторларга шәһәрдәшләр дә ярдәм итә ала. Кагыйдә бозучыларны күргән очракта экраннарда күрсәтелгән номерлар буенча шалтырату сорала. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Бүген Чаллыда республика күләм театр фестивале башланды. 3 көн дәвамында спектакльләр куелачак, катнашучылар өчен файдалы мастер-класслар оештырыла. Яшь актерларны осталыкка башкаладан килгән танылган режиссерлар өйрәтәчәк. Бу хакта тулырак хәбәрчебез сөйли. Сергей Степанов. Опасная зона. На большой перемене все вдруг увидели, что Дима ходит по классу, зажав в кулаках 2 проволоки.
Чыгыш башланырга берничә минут вакыт бар. Милена тырышып әзерләнә. Әгәр дә фестивалендә ул беренче тапкыр катнаша, киләчәктә бу иҗат башлангычының этәргеч ноктасы булырга мөмкин. Сначала я хочу отучиться в этой школе, уже получить какое-то образование, а потом уже в дальнейшем буду стремиться стать актрисой. Фестивальдә 250-гә якын кеше катнаша. Быел үз сәләтен күрсәтергә республикада гына түгел, якын тирә төбәкләрдән дә килгәннәр. Катнашучыларны бәяләргә Булгаков исемендәге Мәскәү театры актеры һәм режиссеры Олег Ларченко да чакырылган. Җирле театрның үзенчәлекләре бар ди ул. Олег Ларченко татар тамашаларында шаткан. Мы смотрели вчера. Кичә татар телендә спектакль карадым. Мин бер нәрсәдә аңламам дип куркып куйган идем. Әмма юкка, миңа бик шады. Әлеге тарихның ахырын үзем дә уйлап утырдым. Мария Левецкая исә икенче тапкыр жюри әгъзасы булырга үзе теләк белдергән. Питер актрисасы Чаллыга гел килеп кенә торасы килә ди. Ощущение больше какой-то домашней. Монда җылы атмосфера хөкем сөрә. Мастеровые һәм Курчак театрында да шулай ук. Кунакчыл халык эшлисе килеп тора. Петербургда алай ук түгел. Жюри иң яхшы тамашларны иртәгә билгеләячәк. Аннары түгәрәк өстәлләр башлана. Бирдә режиссерлар яшь актерларга хаталарны төзәтү юнәлешендә эшләргә өйрәтәчәк. Лесенхан Ксения Антонова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шын күңелдән шаярттылар. Сара Садыхова исемендәге концертлар залында Шаяннар һәм Тапкырлар клубының студентлар лигасы ярымфиналы узды. Темалар төрле: яшьләр, косметика, телефоннар, егетләр һәм кызлар арасындагы мөнәсәбәтләр. Яшьләр җәмгыятьтәге проблемаларга юмор белән карарга омтыла. Шәһәрдәшләр Молодежный, Техназ, Мощный, Марат һәм башка командалар чыгышын күзәтте. Нәтиҗәдә финалга 4 команда чыкты. Алар Марат, Сәүдә сәнәгать уку йорты җыелма командасы, Чарли һәм Мощный командалары. Жюри әгъзалары белдерүенчә, Молодежный командасы да финалга уза ала. Бу берничә көннән соң хәл ителәчәк. Студентлары лигасының финалы май аенда булачак. Двигаемся дальше. Что ж ты, фраер, сдал назад? Статья 245 «Автотранспортное происшествие». И тоже верно. Ну, и почему из вас никто не нажал кнопку? А где здесь преступление? Как где здесь преступление? Статья 105 «Убийство человека». В песне все слышно. Закирова убили. Студентлар сәламәт яшәү рәвеше өчен Чаллыда югары һәм урта белем бирү учрежденияләре арасында спартакиада уза. Бүген яратлар арасында волейбол буенча ярышлар башланды. Иртәгә кызлар көч сынашачак, ярышлар октябрь аенда ук башланды. Баскетбол, чаңгы ярышлары буенча көчлеләр билгеләнде инде. Тиздән шахмат, йөзү буенча нәтиҗәләр әзер булырга тиеш. Волейбол ярышлары спартакиадага быел гына кертелде. Болельщиков много, то есть я не ожидала то, что будут болельщики. Жанаторлар күп, миналар булыр дип көтмәгәндә идем. Аларның саны катнашучылар хәтле, командалар да күп. Алар арасында профессиональ спортчылар да, һәвәскәрләр дә бар. Чаллы хоккейчылары жанатарларын сөендерә. Клуб яшьләр хоккей лигасының төбәкләр кубогы финалы кысаларында 2 очрашуда катнашты. Шәһәрдәшләр Курган шәһәренең юниор командасына каршы уйнады. 2 очрашуда 0-3 исәбе белән тәмамланды. Чаллы клубы капкачысы Михаил Дорофеев 2 матч барышында 55 тапкыр капканы алга керүдән саклап калды. 3нче уен иртәгә Чаллыда 18 сәгать 30 минутта Б сараенда узачак. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.